Чираттагы кытлау хатын без Новоспасск бистәсеннән алдык. Аны безгә хөрмәтле милләттәшебез Фәнисе апа Сотникова язган. Шәшми-түкми мин аны хатын укып китәсем килә. Бүген иртә белән уянып, Аллага шөкер кылдым. Әлхәмдүлиллаһ дидем. Бүгенге таңны да якыннарым янында каршы алырга мөмкинлегем бар. Гомерләрнең шул кадәр кыйммәтле икәнен адәм баласы башына кайгы төшсә, булмаса, сәламәтлеген югалтса гына аңлый икән. Ә моңарчы барыбыз да бер килеш тормыш куабыз. Ләкин тормыш куганда да ышанычлы кешеләрең яныңда булу бик мөһим. Аллага шөкер, минем үз гомеремдә иң дөрес сайлаган якын кешем, тормыш иптәшем, Вилданың шатлыкта да, кайгыда да нык таяныч була алуын гомер буе дәлилләп килә. Соңгы вакытта аеруча аның хөрмәтен, мәрхәмәтен, мине кадерләп яратуын сиздем. Әйе, табиблар инсульт диагнозы куйгач, мин инде бүтән үз аягыма басмам дип курыккан идем. Ләкин Вилданың күңелемә ышаныч ирде. Хастаханәдә янымнан бер китмичә, аннары өйгә кайткач та гел янәшәмдә булып, савы сыман тәрбия күрсәтте. Балаларыма Аллаһ Тәгалә мең рәхмәтләр ирештерсен. Алар әни дип кенә, хәлләреннән килгәнчә ярдәм иттеләр. Шул кадәр михербанлы балалар үстерүемә үзем дә куандым инде. Киленем Гүлмирама да, киявем Рамилга да, кызым Юлия белән улым Рафаилга да мең рәхмәтләр. Бәхетле булыгыз, балакайларым. Ана догасыннан аерылмый яшәгез. Шөкер, бүгенге көндә әкренләп булса да мин үз аягымда йөрим. Ул көннәрне әллә нинди куркыныч төш сыман искә төшерәм. Вилданым башта ял көннәре алды. Ләкин заманасы шундый инде. Дарулар алырга булса да акча кирәк. Аңа яңадан эшкә чыгарга туры килде. Балалар ерак булу сәбәпле минем янәшәмдә калыр өчен кеше дә булмас дип башлап бик курыктык. Ләкин бу очракта якындагы күршең ерактагы туганыңнан кадерлерәк дигән мәкаль үзенең дөрестлеген дәлилләде. Күршеләрем Роза белән Исмегөл берсе иртән төшке 2-гә кадәр янымда булды. Аннары Исмегөл сатудан кайтып килгәч, авырсынмыйча намазларын укый да минем яныма керә иде. Шулай ярты ел эчендә тәрбия күрсәтеп, мине аякка бастырдылар. Шуннан да икән, туган күңел өчен, ә күрше тормыш өчен кирәк бу дөньяда. Урамыбызда безнең бик күп татар халкы яши. Алар берсе дә дигәндәй минем кайгымда читтә калмадылар. Кемдә булса тәмлерәк ризык пешерсә, миңа беренче чиратта китерделәр. Алла рәхмәте яусын барысына да. Миңа каптырган никмәтләре, җәннәт ризыклары белән алмашынсын иде Раббым. Хатымның дәвамы буларак, тиздән якынлашып килүче туган көн бәйрәме белән яраткан иремне кытлап китәр идем. Аңа мең рәхмәтләремне барысы өчен дә белдерер идем. Синдәй тормыш иптәшләре Вилданым юктыр дөнья йөзендә дә. Синдә шул кадәр сабырлык, мәхәббәт, хөрмәт җыелганын авыр чагымда аңладым. Раббым, киләчәктә дә бергәләп, озын-озак, матур гына яшәсә идек. 17 март көнне София Ирфановна Султанованың матур туган көне булып узды. Аңа 65 яшь тулды. Аны да узган гомер бәйрәме белән кытлап, бар изге теләкләремне ирештерәсем килә. Авыраган чагымда 5 бармак ашыйсы килгән мизгел исемә төшә. Ул узак уйламыйча өенә кайтып шушы ризыкны пешереп, миңа яңадан килде. Шуны гына кабып кара әле дип тәкъдим итте. Үзем язам, үзем күз яшьләремне сөртәм. Шул кадәр мәрхәмәтле кешеләр минем янәшәмдә икән. 26 март көнне яраткан оныгым, алтын алмам Рамзан чигыбызга да 2 яшь тулды. Татлыбызны кытлап, киләчәктә саулыклы, исәнлекле бала булып үсүен телибез. Әти-әнисен һәм безне дә шатландырып торучы бала булып үз яратканыбыз. Син тормышыбызның асыл бизәге, йөрәгебезнең түрендә урнашкан иң кыйммәтле җимеше. Өстәвенә, Рафаил улыбызның да 29-ында туган көне. Сине дә йөрәгем, бәйрәмең белән кытлыйбыз. Бар изге теләкләрне теләп, ата-ана догасыннан тайпылмыйча яшәвеңне телибез. Гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар тантана итсен. 1 апрель көнне достыбыз Роза Рызиевнаның да туган көне булыр Алла бирсә.
ул бүген дә мине ташламый. Көненә бик күп тапкыр киреп хәл сорый. Раббым, йөргән һәр адымың синең җәннәтеңә якын айтсын. Дөрес әйтәләр икән. Өй салганда беренче җир түгел, ә күршеләр сатып аласың дип. Бу хак сүзләр. Һәм без бик уңдык бу яктан. Алтындай күршеләребез эләкте, Аллага шөкер. Шушы ике фәрештәмә әверелгән дусларым һәм ай белән кояшым сыман якты кешем, тормыш иптәшемә олы рәхмәт барысы өчен дә. Әле дәвамы буларак язмамның зур чирикледә яшәүче дусларым Адилә белән Алисә шулай ук бик нык ярдәм иттеләр дип әйтәсем килә. Гел миңа хәл белергә килеп, садака итеп күп төрле пилмәннәр, туңдырма ризыклар китерделәр. Айрым рәхмәтләрем сеңелем Наиләгә, үз тормышын Тольяттида ташлап Ульяновскка килеп мине карадылар. Раббым изгелеге өчен меңләгән саваплар язылсын аңа. Күршем Земфира шәфкать туташы буларак уколлар куйды. Курмакаевлар гаиләсе дә читтә калмады. Тызлы кәбестә күңел теләгәндә дә йөгертеп шуны китерделәр. Кода-кодагыларыма да олы рәхмәт, хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтеп яшиләр. Бик күп күңелемдә теләкләр. Барысын да җиткереп тә бетерә алмам сезгә, кадерлеләрем. Ләкин хатымның төп максаты туган көннәрегез белән котлап, барысы өчен дә рәхмәт җиткерү. Сезне атап чыктым, барыгызны. Теләп бары изге теләкләр, якыннарым, сөекле кешемсез, бигрәкләр дә миңа кирәкләр. Авыр чакта миңа нык ярдәмне күрсәттегез, рәхмәт сезләргә. Рөхсәт итегезче бүген инде сезгә бары бәхет теләргә. Гомерләр бер генә бирелсә дә, кадерләрен аның белегез. Тирә-якта булган кешеләрне минем сыман якын күрегез. Берегезгә дә язмасын ул Раббым саулык кызны югалту мәлләрен. Олы рәхмәт, белешеп торасыз бүген дә сез минем хәлләрем. Һәммәгезне үткән һәм киләчәк туган көннәр белән котлыйм. Шын йөрәктән, күз яшьләре аша изге теләкләрне тик юллыйм. Хөрмәтле милләттәшләр, Фәнисә апаның күз аркылы ялварып, Алладан сораган сезгә изге теләкләре чынга ашсын. Кешелеклелек үрнәге күрсәтеп, матур гомер кичерүегез өчен олы рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Бар гомер бәйрәмнәрегез дә котлы булсын. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlərdirəsin. Siyən yarın balaların kirək sina dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlərdirəsin. Birge günler yemeli, bir tabını da aşılar bigrek temeli. Her vakitte yakınlarının şad yüzleri
Dertlerge